16 октябрьдә Казанда Кызыл Татарстан һәм Миховщиклар урамнары киселешендә торгызылган Ак мәчетне ачу тантанасы булды. Тантана Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында узды. Бу мәчет төзекләндерелде һәм аның кирәклеге күптән кирәк иде, бірақ кулларыбыз җитмәде. Сулеймановның Татаргазбет sizning komandaga zo'r rahmat. Tuzuvchilarga zo'r rahmat. Yaxshi ustoz noto'g'ri etib o'sha masjidni tuzuklantirdilar. Hozir mana avdilarga, yoshlarga shu masjidga kelib namoz qilishga, bayramlardan avval shaqtani bir izlarga o'rin bizning bor. Shunga iyilikli bo'lsin, xayrli soatda. Gerçi халыкта аны Ак мәчет дип йөртсәләр дә, мәчетнең рәсми исеме Яңа Бистә. Дини объект 1805 елда ачылган һәм Бистәдә беренче кирпеч мәчет булган. Урын үзе бай тарихи әһәмияткә ия. Мәсәлән, Яңа мәчет төзелгәнче биредә 1741 елда Яңа Татар Бистәсе төзелгәндә менгезелгән агач структура урнашкан булган. Беренчедән ул бүген генә ачыла, аннан соң фишкасы күренер әле. Ләкин бу мәчетнең тарихы бик тирән. Әмирхан Еникинең мәчет елый дигән әсәре бар. Бу әсәр нәкъ шушы мәчет турында иде. Чөнки Совет чорында бу мәчет ябылгач, халыкта да сүз таралган, акшам вакытында саби баланың елавын ишетәләр кешеләр монда. Шул нисбәтен бу әсәр дә чыга, нәкъ бу мәчет турында. Кызганычка каршы инде бу мәчет ябылды, аның манарасы киселде, төрле оешмалар урнаштырылды. Ләкин ниһаят, Аллаһка шөкер, бүген ул ачыла һәм киләчәктә дә иншалла бу мәчет тулы булсын. Әмма 1928 елда атеизм кызган вакытта мәчет мәхәлләсе куыла, 1930 елда манарасы да сүтелә. 19 гасыр башында салынган Ак мәчет Явыз Иван тарафыннан Казанда яулап алынганнан соң төзелгән мәчетләрнең берсе була. Ләкин 1928 елдан бирле ул эшләми һәм тиешенчә файдаланылмый. Бу безнең тарихи бина. Тарихи бина булгачтан, тарихи бинаның җирлегендә яңа өстәмә биналар төзү бик авыр мөмкин түгел. Инде безнең татар халкында беләсез дигән иде, тәһарат мәчеткә кергән тәһарат булырга тиеш, мәчеткә кергәндек, шуңа күрә тышка чыгу дигән сүз һәрвакыт тышта була. Шуңа күрә безнең тышка чыгу урыннары, тәһаратханалар, ашханалар барса тышкы урамда. Шуңа күрә менә шушы өстәмә бинаны, вакытлыча бинаны төзү, ул әзрәк кенә тигә тоткарлап торды. Ләкин Аллаһка шөкер, канун җагыннан, закон җагыннан бөтен рөхсәтләрне табып итеп, менә шушы һәм шулык безнең иде Иван Николаевич Гущин тарафыннан шушы дигән мәсьәләгә бик җылы караш булды. Һәм менә Аллаһка шөкер, мәчет үз урында тора, аның өстәмә биналары үз урында тора. Торгызу эшләре узган ел гына башланды. Белгечләр бинаның тарихи кыяфәтен кайтарганнар, фундаментын, түбәсен һәм манарасын ныгытканнар. Шулай ук агач тәрәзәләр дә утыртылган. Манараны тулгысынча реконструкцияләү мөһим этап булып тора. Аның эчендә винтлы баскыч ясалган. Исегезгә төшерәбез, мәчеттә моннан 1 ай элек кенә манарага тантаналы рәвештә ярым ай утыртканнар иде.